Assalamu alaikum muhtaram milletdaşlar. Исәнмесез, газиз кардәшләр. Siz Tatarstan Яңа Гасыр kanalında Manzara informatsion muzikal tapşırığını qarıyısınız. Hem bugünkü cümğa tapşırığın Lokman Hakim nəsihətləri bilən başlap jibərəsimiz kilə. Naşarlıq işləgənlər ikən sənə qarata sən onu unut. Ana söyləyib yürümə, naşarlıq taratuşu bulursan. Naşarlıqda istə tutuşu ana istə tutuşuğa, unutulğan naşarlıq ana qılğan kişinin başına düşər degan ol. Истәлекле даталар календаре буенча бүген халыкара светофорлар көне икән. Статистик мәгълүматлар буенча шәһәр кешесе гомеренең уртача 2 атнасын светофорда яшел ут янганын көтеп үткәрә икән. Тормышыбыз елларында гел яшел утларын гына янсын. Менә шушы теләкләр белән тапшыруыбызны башлыйбыз. Biz Allah'a ышанабыз дибез. İman кәлимәсен әйтүгенә динле булуны тәэмин итәбез. Тагын ниләр сорала? Җомга вәгазендә булар хакында Туган авылы мәчете имамы Нурулла хәзрәт Зиннатуллин сөйләп узар. Никах мәҗлесендә фотога төшкәндә нинди таләпләр бар? Нинди әдәпләрне үтәү зарур? Профессиональ фотограф киңәшләре. Казанда тропик күбәләкләр паркы бар. Әлеге хусусый парк турында Зәлия Галиевадан ишетербез. Биредә гади авыл әтәче, Көньяк Африкадан сурикатлар, Көнчыгыш Азия, Америка күбәләкләре барысы бергә дус тату яши. Сүз күбәләкләр паркы турында. Шунда Казанда менә шундый хусусый күбәләкләр паркы булдырылган һәм аның хуҗабикәсе, аның курчакларын, ягъни коконнарын төрле җылы илләрдән кайтарта икән. Бик кызыклы, бергәләп карыйган. Казанның нәкъ үзәгендә күбәләкләр паркы ачылды. Биредә фотозона, эксклюзив сувенирлар, ә иң кызыклысы күбәләкләр фермасы бар. Карагыз, нинди матур, үзенчәлекле күбәләкләр. Әйдәгез, бу күбәләкләр белән якыннанрак танышып узыйк әле. Паркта 100дән артык зур тропик күбәләк яши. Мондый матур җан иясенә әвереләр алдыннан алар 4 этап уза. Метаморфозлар уенлык чорыннан башлана. Йомыркадан корт туа, ә ул үз чиратында курчакка әйләнә. Ә соңыннан күбәләк пәйда була. Паркка шушы экзотик кунакларны Филиппин утрауларыннан, Көньяк Америкадан курчак халәтендә кайтаралар һәм махсус фермада үстерәләр. Siz hatta şahitler buldunuz. Bizim fermada kubelek doğanı. Bu kubelek bizim Parusnik Rumyantseva. Күрәсезме, аның кызыл төстә буявы. Ул аның махсус кызыл төстә. Йырткычлар аны агулы дип уйласыннар өчен канатларын киптерде. Хәзер без аларны паркка чыгарабыз. Паркта бар игътибарны үзенә җәлеп итә торган күбәләк ябалак күз дип атала. Ул бик үзенчәлекле. Аның канатлары бер яктан караганда ябала күзен, икенче яктан йылан тиресен хәтерләтә. Тәңкәләре вак дулкыннар кебек, әйтерсең лә диңгез дулкыннары ярга чайкалалар. Канатларының бу үзенчәлеге күбәләкләргә ерткычлардан, яр канатлардан кайчып, сакланып калырга ярдәм итә. Үзенә күрә маскировка сылу бу. Шушы ферманы булдыручы Эльза безгә хәзер күбәләкләрнең ашату серләре турында сөйләп китәчәк. Эльза, күбәләкләрне ничек ашатырга үземә дә бик кызык. Беренче тапкыр. Яхшы, мискә хәзер барысына күрсәтәм. Беренчедән әйтәсем килә, күбәләкләрнең тәм сизү рецепторлары алга аякларында урнашкан. Димәк, мин аларны хәзер шушы баллы су өстенә куям. Ул алгы аяклары белән кайта тәмле түгел икән сизәчәк һәм аннары хабатокны озын борынын чыгарып, баллы су эчәчәк. Менә бу нәрсә дип атала, ташлар дип атала. Әйе, ташлар ул күбәләкләрнең игътибарын юнәлтер өчен, чөнки күбәләкләр 3 көнә төс күрәләр, сары, кызыл һәм яшел. Һәм шулай алар баллы су гына эчеп торалар гомерләре буяймы? Шулай. Табигать шартларыннан аермалы буларак, биредә күбәләкләргә яшәүе җиңелрәк, гомерләре дә күпкә арта. Беренчедән, иминлекләренә зыян салучы йырткычлар юк, икенчедән, аларны йоклаталар һәм йоклаганда күбәләкләр энергия сарыф итмиләр, шул рәвешле алар якынча 3 айга кадәр яши ала. Гомерләре үзелгәч, бу җан ияләре икенче тормыш белән яши. Аларның 7 төсле, бизәкле канатларыннан көмеш сыман эксклюзив алкалар ясыйлар. Шулай ук күбәләкләрне рамка эченә урнаштырып, бүлмә интерьерын бизәүче матур элементлар булдыралар. Әйтеле күбәләк, сөйләшик бергәләп дип, шушы күбәләкләр белән сәгатьләр буе серләшеп утырыр идем. Мондагы матурлыкны үз күзләрең белән күрү бөтенләй икенче. Без дәген табигать тудырган җан ияләренә игътибарлырак булсак иде.
Галимнәр бер тавыштан гамәл дигәндә Аллаһ Тәгалә кушкан гыйбадәтләрне, намаз, ураза һәм ул тыйган гамәлләрдән шәраб эчү, зина кылу кебек гамәлләрдән ерак булуны күздә тоталар. Элекке галимнәр иманга калиб белән ышануны да, тел белән раслауны да һәм ислам баганаларында булган гамәлләрне кылуны да керткәннәр. Шуннан да динебездә игъмәл би гыйлмик дигән сүз бар. Ягъни гыйлемеңә карап гамәл кыл дигәнне аңлата. Без иман кәлимәсен китердек тә, Аллаһның берлеген таныдык та, шуның белән эш бетте түгел. Менә шушы иманны гамәлләрең, эшләрең белән һәрбер адамы белән куәтләп тору мәслихәт. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم Müslüman kardeşler. Müslüman kişisinin Allah Teala tarafından üterge tiyişli bilgili vazifaları var. Kim gene nerse gene etse de din ol көңілдә генә ышану түгел. Чөнки күңелдә ышанган әйбер бу безнең Аллаһы Тәгалә белән күренми торган мөнәсәбәтебез. Ләкин инде Аллаһы Тәгалә белән ниндидер мөнәсәбәтебез бар икән, димәк ул мөнәсәбәт безнең гамәлләребездә чагылырга тиеш. Әгәр дә мәсәлән, син кемнедер яратсаң, аңа чәчәкләр бирәсең, мәсәлән ул кыз кеше икән шулай бит. Әгәр дә инде ниятләрең зур икән, иләнәсең, кияүгә чыгасың, балаларың булса, аларын тәэмин итәсең. Синең ышануың, синең яратуың күңелдә генә калмый. Ул синең мөнәсәбәтләреңдә чагылачак. Һәм менә Аллаһы Тәгаләгә ышану да бу безнең гамәлләребездә чагылырга тиеш. Әгәр дә ул безнең гамәлләребездә чагылмаса, димәк күңелеңдә синең бу ышану бар микән дигән син үзеңгә сорау куярга тиешсең. Әйтик мәсәлән, әгәр дә син утның пешерә икәнен аңласаң, синең дә кулыңны тыкмыйсың. Күңелеңдә синең ышану бар, ул ут пешерә. Әгәр дә инде синең ашыйсың килсә, сиңа бит ризык турында уйлау гына җитми. Аны утырып ашарга кирәк. Менә динебездә шулай. Дин турында уйлау, динне күңелдә йөртү генә җитми. Аны тормышта кулланырга кирәк. Иң беренче нигезе, асылы динебезнең Аллаһы Тәгалә белән булган мөнәсәбәтнең асылы ул намаз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кыямәт көнендә иң беренче сорала торган әйбер намаз турында булырды. Әгәр кеше шушы намазын сорауларын үтсә ди, намаз турындагы сорауны, калганы җиңел булыр. Ләкин намазы үтәлмәгән булса, калганы авыр булыр. Икенче бер хадисендә әйтелә, әгәр дә кеше намаз укымаса, аның калган изге гамәлләре дә каралмас ди. Менә шулай итеп, намаз ул бик зур әйбер булып чыга бу дөньяда, мөхтәрәм кардәшләр. Әмма без аңа бик җиңел карыйбыз. Кай вакытта без намазны калдырабыз картайган көнебезгә. 100% гарантия белән әйтә алам, ярар 100% булмасын, 99%. Намазны картайган көненә калдырган кеше аны картайгач та укымый. Чөнки Аллаһы Тәгалә аңа мондый мөмкинчелекне бирми. Әгәр дә кеше әйтә икән, намаз ул кирәк әйбер, ләкин мин аны картайгач укыйм дип. Димәк бу гынахны белеп кылучы. Аллаһы Тәгаләнең чагыштырмача әйткәндә йөзенә тикерүче. Ул әйтә, мин беләм ди синең сораганыңны ди, аңлыйм ди, башымны катырма, үзем беләм мин аның вакытын ди. Әлбәттә Аллаһы Тәгалә мондый кешене намазга китермәскә мөмкин. Мондый дәрәҗә бирмәскә мөмкин намазга китерү дәрәҗәсен. Шуңа күрә дә күп кешеләр мондый очракта намазга баса алмыйлар. Аллаһы Тәгалә рөхсәт итми. Әгәр дә инде кеше аңламаган булса намазның мөһимлеген, ул вакытта калгайган көнендә, картайган көнендә әлбәттә басырга мөмкин. Намаз ничә яшьтән кирәк соң безгә? Намаз безгә 10 яшьтән кирәк. Без инде 10 яшьтән акыллы булабыз. 10 яшьтән Аллаһы Тәгаләнең биргән нигъмәтләрен кулланабыз, белеп кулланабыз, рәхәтләнеп кулланабыз. Һәм шуңа күрә инде Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтергә онытмаска кирәк. Шушы рәхмәтнең иң улуг усулы, әйтү усулы, ул инде без әйткәнебезчә менә шушы намаз булып тора. Безнең халкыбыз динле халык, тарихлы. Безнең халкыбыз дин белән бик тыгыз бәйле. Шуңа күрә инде әлбәттә намазга бassa татар халкы ул үзенең тарихын яңадан яңарткан булыр иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.
Әгәр дә сез куе, матур яфраклы, күп тәрбия сорамый торган гөл эзлисез икән, Шифлера сезнең өчен. Исеме дә үзенчәлекле. Жынан да бик матур гөл. Һәм аны карау, тәрбияләү, үстерү серләре хакында видеоязма күрсәтсәк, тамашачыларыбыз да үзләренә шактый гына мәгълүмат алырдыр. Шифлера гөле яктылыкны ярата. Шуңа күрә аны көньяк, көнбатыш яки көнчыгыш тәрәзә төпләренә утыртырга киңәш ителә. Ләкин кояш нурлары туры төшкән вакытта гөлне сакларга кирәк. Әгәр сезгә инде шактый үскән зур гөл туры килә икән, аны көньяк тәрәзә төбенә куегыз. Яктылык әз булган фатирларда гөлнең чуар яфраклы сортларын үстермәүгез хәерле. Чөнки алар яктылыкны күбрәк таләп итә. Шуңа күрә яшелен сайлагыз. Җәй айларында әлеге гөл урамга саф һавага чыгарып куйганны ярата. Андый очракта гөлне ярым күләгәле, үтәле җилсез урынга куегыз дип киңәш итә белгечләр. Шифлера үскән бүлмәдә һава дымлылыгы урта күрсәткечләрдән югарырак булырга тиеш. Гөл бүлмә шартларына җиңел ияләнсә дә, көндәлек су белән бөркеп тору аңа бик уңай тәэсир итәчәк. Яфракларына тузан җыелганны көтеп тормыйча, даими рәвештә гөлне сөртеп торсагыз, ул тагын да купшыланып, матурайып китәчәк. Гөлгә суны алдан әзерләп куегыз. Берничә көн торган суда зыянлы матдәләр очып беткән була. Шуңа күрә гөл өчен ул күбрәк туры киләчәк. Һава температурасы югары булмаса яхшы. Шушы гади генә киңәшләрне истә тотсагыз, Шифлера сезне үзенең купшылыгы белән сөендерәчәк. Рәхмәтулла мәчете Казанның Авиа төзелеш районындагы Годовиков һәм Симонов урамнары чатында төзелә башлаган. Төзелеш 2019 елда башланган. Мәчет өчен җир шәһәр башкарма комитеты тарафыннан 2011 елдан мәчет мәхәлләсенә арендага бирелгән. Мәчет 150 кеше сыйдырышлы, аның проект авторларының берсе Искәндәр Насыров. Мәчетнең имам хатибы Рөстәм Ясәвиев, ул шулай ук Өмет мәчетендә имам булып тора. Elhamdülillah җәйкенә очып җибәрдек. Менә шу кыяфәттә булды инде. Мәчет 500 генә квадрат метр майданда, гыйбадәт заллары 300 генә кеше сыйдырышлы. Шулай булса да, ул эчтән киң һәм зур булып күренә. Дивар биеклегендәге һәр яклы тәрәзәләрдән төшкән яктылык һәм түшәмсез гөмбәз биргән иркенлек шундый тойгы калдыра. Эчке бизәлешнең якты төсләре бер юлы рухи күтәренкелек һәм тынычлык бирә. Менә түрдә булган аятыбыз бигрәк тә безнең إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Allah Teala Kur'an'da ayta, Allah'ның yurtların Allah Teala'ga hem ahiretke iman getirişler. Ve aqamus salah ve ataz zakah. Namaz okuşlar hem zekat verişler. Ve lem yakhsha illa Allah. Allah'tan başka birevden de korkmаушылар turguzur дип әйтә. Мәчетебезне тургызган халык, безнең милләттәшләребез, дин кардәшләребез Аллаһ каршында инде вазифабызны үтибез дип, мәчет булсын дип ихластан, шән күңелдән бирелеп бит инде үзләренең хәләл көчләрен сарыф иттеләр. Әлхәмдүлиллаһ, без бик рәхмәтле, бик шөкр итәбез мәчетебезнең шу хәлгә җитүенә. Әлхәмдүлиллаһ, шөкр инде бу аятны иң мөһим аят итеп түргә язып куйдык инде. Рәхмәтуллада укулар мәчет ачылу белән үк диярлек башланган. Дини гыйлем алырга кичкенәсе дә, улысы да килгән. Алар 6 яшьтән алып 75 яшькә кадәрле кардәшләребез. Мәсәлән, ханымнар бүген Коръәнне дөрес уку дәресенә җыелган. Дин нигезләренә өстәмә итеп Рәхмәтулла мәчетендә гарәп һәм инглиз телләрен өйрәнү мөмкинлекләре тудырылган. Бу дөньяви дәресләрне яшьләр һәм балалар үз иткән. Хатын-кызлар, ир-егетләр һәм балалар өчен Коръән ятлау төркемнәре оештырылган. Иртән булуга карамастан, малайлар бу сабакларны да калдырмый. Мәчет залына кергәчтен мин менә мондый җайланмаларга игътибар иттем. Идәндә торалар, алар таяксыман, әмма нәрсәгәдер утыртылган. Алар нәрсә өчен хезмәт итә? Әле ялгыш кына калганмы? Бу җиһаз безнең бик кирәкле җиһаз дип әйтик инде. Мәчеттә намаз укучылар әйтик, мәчет намазын укучы бар икән, әйтик, ул яңа килгән. Һәм аның каршыннан узып башка мөселманнар гөнаһ алырга мөмкин. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям
Оң яктан әгәр дә сезнең намазыгызны бүләргә килсәләр, уң кулыгызны куеп туктатыгыз. Әгәр дә сул яктан каршыгызга чыксалар, сул кулыгызны куеп туктатыгыз дип әйткән. Шуңа күрә намаз кушы алдыннан үтеп йөрмәсеннәр өчен бу инде элек сөңгө кадап куя торган булганнар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында һәм хәзер дә җназа укыганда бәлки күргәнегез бардыр, ирләрнең инде көрәкне кадап куялар, мәсәлән, зират янында, зиратка кергәнче җназа укыйлар, көрәкне кадап куялар, кеше йөрмәсен өчен дип инде, һәм шулай итеп намаз башкаралар. Хәзерге Рахматулла мәхәлләсе әле 2007 елда укыйшкан була. 2011 елны мөселманнарга Казан шәһәре башкарма комитеты тарафыннан Симонов урамындагы бу урын мәчет төзергә дип бирелә. Әмма бардык 2019 елда гына төзелеш рөхсәте алынып, эш башланды. Күпләргә мәгълүм, тирә-яктагы йортларда яшәүчеләрдән бер төркем Аллаһ йортының төзелүенә нык каршы торды. Килешергә теләп сөйләшүләр уңай нәтиҗә бирмәде. Бары тик мәхкәмә карары гына хаксыз ризасызлыкка шик куйды. Булачак мәчетнең бер үк вакытта имамы да, төзелеш рәисе дә булган Рөстәм хәзрәт Ясавиев баштан ук күрше йортларда яшәүчеләр белән дус яшәргә, динебезне иң күркәм үрнәктә күрсәтергә ниятләде. Безнең халык ул бик аралашырга яратучан халык бит инде. Бик ягымлы халык, бигрәк тә өлкән буын, матур телле халык безнең, чиста, пөхтә, тәртипле халык. Инде алхамдулилlah уртак тел табабыз. Алхамдулилlah. Рахматулла мәчетенең биредә төзелми калуы да ихтимал иде. Рөстәм хәзрәт Ясавиевның дин өчен кирәк булганда каршы йөзәргә мөмкин дип әйткәне хәтердә. Бу карарда үзен дөрес санаган, алай гына түгел шул дөреслекне алга сөргән имамны гайрәтле егетләр хуплады. Артыннан киң күңелле мөселманнар иярде. Шулай итеп бергәләп мәчет төзелде. Ул бөтен халык өчен иминлек, игелек һәм гыйлем үзәге итеп күрелә. Казан шәһәрендә тагын 31 градуска кадәр җылылык булачак диләр. Әлбәттә, җылы матур көннәр сөендерә инде. Әйе, ләкин август айында төшкә кадәр җәй, төштән соң көз дигән әйтем дә бар. Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Республикабызда кызу антициклон хакимлек итә. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк көнчыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда аяз 29 градуска кадәр җылы. Төньяк көнчыгыш, Түбән Кама, Ярчаллы, Алабугада кояшлы, уртача 29 градус җылы. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида явым-төшемнәр көтелми 29 градуска кадәр җылы. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта шулай ук кояшлы, уртача 29 градус җылы. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәледә 29 градуска кадәр җылы. Чистай, Нурлат, Мамадышта явым-төшемнәр көтелми 29 градус җылы. Шимбә шулай ук эссе булачак дип фаразлана. Температура көннән-көн күтәрелә бара. Башкалабыз Казанда аяз, явым-төшемнәр көтелми, көндез 30 градус җылы. Җил көнчыгыштан, атмосфера басымы төркемеш баганасының 760 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 51%. Җирнең магнит кары тыныч. Бүгенгә менә шулар, сау сәламәт булыгыз. Тапшырыбызның кунакханә сәхфәсе белән дәвам итәбез. Бездә кунакта Зәкәт хәйрия фонды хезмәткәре Динар Зиятдинов. Ассаламу алейкум, Динар. Ассаламу алейкум, исәнмесез, Динар. Гадәттәгечә, Зәкәт фондының яңалыкларын ишетәсе килә. Безнең Зәкәт хәйрия фонды үз эшен дәвам итә инде. Безнең менә 1 августта лагерь башланды балалар өчен. Күп балалы һәм мохтаҗ гаиләләрдән булган балалар өчен 16 бала йөри инде. Инде шул безнең балаларга дини дәресләр, төрле яңа һөнәрләр, ислам дәресләре инде төрле һөнәрләргә өйрәтү, мәсәлән, пешекче һөнәренә һәм башка әйберләргә өйрәтү инде бик кызыклы. Менә кичә шушы балалар белән кичә дип 3нче көн дип әйтсәм дә булайм. 3нче көн шул балалар белән без катамараннарда, Кабан күлендә йөзәргә бардык. Бик ошады инде аларга. Аннан соң теге ул бит инде матур җирләрдән бергә йөргәч, аларда бик фонтан астыннан үтеп китәсең, анда бик кызыклы булды инде. Шул әлегә яңалыклар. Ничә яшьтән йөриләр сезгә балалар?
Biz яшьләрне бик үк шикләмәдек инде, ләкин теге кызыграк булсын өчен бераз мен беренче класстан дип уйлыйбыз инде. Хәтта бар урында беренче класстан дисәк тә, шул 5 яшьтән 6 яшьтәге балалар да йөриләр беренчесен күрдем. Һәр атнада диярлек без ярдәмгә мохтаҗ балаларны барлыйбыз. Бүгенге кызның исеме кем әле? Шихапова Әминә исемле безнең кыз хәзерге вакытта сайтыбызда сборда тора. Аңа инде хәзерге вакытта 5 яшь. Ул безнең инде иртәрәк туа, шуңа күрә анарга инде реанимациядә булганда ДЦП диагнозы куялар. Ул инде 5 яшь булуына карамастан, аның кичкенәдән үк инде йөрәгенә тибергә кардиостимулятор ярдәм итә. Һәм инде әнисе аны бер үзе тәрбияли. Әнисе бер үзе тәрбияли. Моннан тыш инде ул безнең ятып кына тора, сөйләшә алмый, йөри алмый, хәтта утырып та тора алмый. Анарга ул инде бик ярдәмгә мохтаҗ кичкенә генә кыз. Без инде анарга шулай ук ярдәм теге кулы сузмыйча булдыра алмыйбыз. Ул ничек әйтик? 60 мең инде аның шулай ук сбор суммасы. 60 мең Бу тернәкләнү өчен, бер тернәкләнү чарасы өчен. Ничек ярдәм итә алабыз тамашачыларыбызның хәтеренә төшерергә тагын? Иң беренче һәм гади ысул ул да булса безнең www.zakat.rt.com сайты аша. Инде шушы сайтка кирсәк, без инде анда төрле балаларга сбор бар икәнлекне күрәбез. Шулар арасында инде Шихапова Әминәне дә табып була. Икенче ысул ул да булса безнең закат сүзен язып, инде без инде 7715 номерына кыска шул закат сүзен язып, SMS юллый алабыз. Закат сүзен язабыз, бушара калдырып, сумманы язабыз. Мәсәлән, 300 суммадан да 50 сумма. Һәм инде шушы 7715 кыска номерына җибәрәбез. Ул инде шу балаларга ирешә. Һәм өченче гади ысул безнең бит инде шәһәр буенча гомумән төрле җирләрдә безнең ящикларыбыз урнашкан. Һәм инде мәсәлән шалтыратып белешеп була, менә иң якын ящигыз кайсы, мин шунда яшим дип инде. Яисә безгә шалтыратып инде гомумән бәлки башка ысуллар белән ярдәм итәргә теләүчеләр бардыр. Телефоныбыз 225-33-22, адресыбыз һәм шул Тукай урамы 89. Динар, менә һәр килгән сайын шундый мәгълүматлар җиткерәбез, ярдәм итү усулларын шулай ук хәтерләренә төшереп торабыз тамашачыларның. Аның нәтиҗәсе бармы? Менә нәтиҗәсен, ярдәмен күрәсезме? Тиешле вакытта кирәкле сумма җыеламы? Әлбәттә, аның нәтиҗәсе бар. Менә шушылай сөйләүебез дә һәм инде менә шушы тамашачыларыбыз да алар инде шуларны ишетеп ярдәм итүчеләр бар, хәтта шалтыратып та менә телевизордан ишеттем, менә шушы балага ярдәм итәсем килә диючеләр дә була. Бар, әлбәттә, без инде Алла берса берәр көн инде аның турында әйткән идек тә, берәр әнидән сорап инде шушы балага ярдәм нәтиҗәләр хакында сөйләшербез Алла берса. Иншалла шулай булсын. Сезгә бик зур рәхмәт, үзегезгә дә әҗерләр насыйп булсын, изге эшләрегез өчен. Рәхмәт, сау булыгыз. Бездә кунакта Закат Хәйрия фонды хезмәткәре Динар Зиятдинов булды. Алга таба матур мизгелләргә хозурланып, видеоязма карарбыз. Һәм әлбәттә, шагыйрә Гөлүсә Батталованың «Кояш исе» дигән шигырен дә ишетербез. Бу дөньяның төксе чырайына ияләнгән идем күптәннән. Арыган идем. Кеше тапмый йөдәп, карашларын җирдән күтәргән. Вак җаннарның эре адымына түбәннәрнең биек күренә. Күнеккән дә кебек иде күңел, юшкын яткач бәгыр түренә. Иртәләре гадәтләнгән иртә, җайлы ласа атлау бер издән. Кояш исе керде, тансык тамчы тамды күземнән. Кояш исе читән коймаларда, шерем иткән киртә очында. Ышанмыйча тизгеннәрен тарттым. Рәшәдер ул күңел, ышынма,
Кояш исе керде һәм туктады. Йыгыла тора чапкан дөньясы. Колакларга тынлык пышылдады. Фани җирнең бакый дугасын. Шуар уйлар әңгерләрдә калды. Гам йөгерде кинәт каныма. Рәхәт бәхет. Күнегәсем килә. Кояш исе кергән җаныма. Һәммәбезнең күңелендә менә шундый матур кояш нурлары булсын, башкаларны да яктыртсын, игелекле гамәлләр кылып яшәргә язсын. Алга таба Апас районына юл тотарбыз. Апас районында яшәүче Фәнис Зайлдуллин армиядан кайтканнан бирле бабасы һәм дәвәнисе яшәгән нигезне торгызырга хыяллана. Ниһаять, ул теләген тормышка ашыра, Күккүз авылында нигезләрен торгызып, туганнарын җыеп Коръән ашы уздыра. Бер күрешү үзе бер гомер. Бу сүзләр бик гади булса да, бик кыйммәтле. Аның Гыймади бабасы репрессиягә эләгә. Һәм әлбәттә нигезне яңарту өчен әллә ни аптырап тормыйча Мәскәүгә барып эшләп кайтып, шушында авылга кайтып балчык йорт сатып ала. Менә нинди нужалар аркылы үтәргә туры килә, үз бәхетеңне җирдә табар өчен. Елларда Апас районы Зур Күккүз авылында яшәүче Гыймади бабайны кулак диеп өеннән гаиләсе белән куып чыгаралар. Хәләл көч белән табылган малын, җирен тартып алалар, ә үзен төрмәгә ябалар. 5 малайының берсе, Борхан исемлесе, йорт салуга акча юнәтү өчен Мәскәүгә эшкә китә. Аннан кайткач Зур Күккүз авылында балчыктан салынган йорт сатып ала һәм гаиләсе белән шунда күченә. Бер гасырга якын вакыт узгач, әлеге нигезне аның оныклары торгызырга булган. Гыймади бабай төрмәдә вафат була. Гаиләсе туганнары йортында яшәп кала. Улы Борхан Мәскәүдән кайткач, әнисен, гаиләсен шушы нигездәге балчык өйгә күчерә. Шуннан кайткачтан иске генә бер кешенең йортын балчык ызбаны алган әти. Әти шул балчык ызбаны алган да шул балчык ызбада бу вакытта колхозга да алганнар әти белән әнине. Әни белән әти колхозга кергәннәр, ат биргәннәр. Хәзер урак өсте булган, әти Ризован белән салам ташый торган булган. Шул Ризован белән шушы Габделхай бабайның йортына килделәр. Килгәннәр инде. Шунда килгәчтен хәзер ызбадан калган акчага әти танада алган булган. Ул танада шунда Габделхай бабайлар өендә булган. Хәзер әти безне кырдан алырга килде. Яни тәте, мин, әти шул Ризованга чыгып утырдык. Туганы бабайның өеннән. Әти хәзер тананы да алып чыгып әнигә бирде. Хәзер без шушы әти сатып алган ызбага киләбез инде, килдек. Нәкъ менә бу йортта Борхан белән Рәхимәнең икенче кызлары Кафия, әниләре дөньяга килә. Тик кызганыч, соңгысының гомере генә кыска була. Сугыш вакытында 7 яшендә салкын тиеп вафат була. Әшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ. Бер гасырга якын вакыт узгач, бу нигездә азан тавышы яңгырый. Коръән ашы укытырга туганнар җыелган. Борхан бабайның оныгы Фәнис Зайнуллин армиядан кайтканнан бирле нигезне торгызу турында уйлана башлый. Дәвәнисе Рәхимәнең дә васыяте була ул. Ниһаять, быел бу теләгемне тормышка ашыра алдым ди. Дәвәни кызларын кияүгә бирә. Барышка, әҗимгә и шушы үзе дә алар янына күченеп китә. Бу нигез безнең тарала. Но кала Дәвәни әйтә торган иде, шушы нигездә ди, менә 5-20 мала үсә бу Кафияның уллары ди, 5-20 мала ди, берсе дә шушы нигезләрне күтәрәләр дип әйтә иде. Мин аның әйткән теләкләренә, шушы күтәрәсе килгән теләкләрен тормышка ашырдым дип уйлыйм инде. Менә хәзер нигезне күтәрдек, әйләндереп алдык. Бөтен шушы авылда күрше-күлән, якын күршеләр, безнең туганнарыбыз барыбызга җыелышып, баганаларны утырттык, кырасы берләрне кырдык, бергәләп күмәкләп эшләдек. Апас районы Әҗем авылында яшибез.
Аллаға шүкір балаларыбыз 5-20 малай таптым. Бана дәвәмейін әйткен, кофеяның 5-20 малайы бар, бірсі негізі бәрген ешік кіне болса да құра алмас екен деген. Бана шушы ауыл халқы шулай деді. Табын түрендә Бөрхан бабайның кызлары Нурзия белән Кофия. Шатлыктан күз яшьләрен яшермәяләр. Кадерле әни, дәү әни булып балалары, оныклары тәрбиясендә яшиләр. Алары исә бу авыл белән бәйле балачак хатирәләрен барлый. Мин кечкенә чагында, дәвани монда чагында, ул вакытта ат белән почта ташыйлар иде. Шунага утырып киләдер идем күрше малае белән. Күкүз үзгәргәнме соң ул вакытларда? Үзгәргән, хәзер әни дә таный алмый, какой урамнар буенча бүген йөрдек. Әнинең иң беренче туган нигезен карап килдек. Аны аран таптык. Аннары менә бусы әнинең торган нигезе булып чыга инде. Безне шушылай иттереп очраштырган өчен, бер-беребез белән сөйләштергән өчен Фәнискә Алланың рәхмәте яусын. Мин килгән чагында, дәвәнемә килгән чагында бу нигездә баганаларга утырып торадыр иде. Нигез томаланган, нигездә бураков җир әйбер бар иде. Аннары кичкенә чагында без монда килә идек. Әниләр белән күрше бу Мизакир абыйларга, Розапалар килгән чагында менә бу нигезгә килеп һәрвакытта дуга кылалар иде. Шуннан безнең күңелдә истә калган. Дәвәни белән килгән чагында без теге якка тауларга барып, чишмәләрне карап, чишмә янында дугалар укый иде ул Дәвәни. Менә шулар истә калган. Нигезне безгә якын айтып калдырган. Фәниснең әнкәләре белән минем әтием двай ротныйлар. Шуның белән Фәнис белән без инде өченче булабыз инде. Туганнар бергә аралашып йөрибез. Янисе белән инде шушы бергә уйнап үстек. Алар бездә, без аларда дигән шикелле. Өйләре шушында инде, менә бу җакта да күчкәне монда тагын бер өй бар ияле. Ана Фәнис килде дә абыйды шундай хәл бабам төшкә керәде. Нигезеннән кеше җөртмә инде тракторлар йөри икән дип. Нары мәсәхәтләштек тә мен әйтәм, бу бабаңның дөрес фикер. Син моны рәтләй аласың, мен әйтәм, давай дидем. Дугалар укып, ниеп, менә шушы нигезне алды, ниде, апармет итте. Менә иләр курды, Аллаһа шөкер, нигезне куәтләгән өчен мең рәхмәт. Бер күрешү үзе бер гомер. Туганнар табигатьнең бик матур урынында урнашкан Зур Күкүз авылында ел саен менә шулай очрашырбыз дип сүз куешты. Балалары, оныкларының туган нигезгә җыелулары Бөрхан бабай белән Рәхимә әбинең рухларына дуга булып ирешсен. Манзара тапшыруы өчен Апас районы Зур Күкүз авылыннан Лилия Гыйзатуллина, Анастасия Родионова. Милләттәшләребез тормышында, бигрәк тә аларның дини тормышында ниндирәк яңалыклар бар икән, булар хакында алдарак сөйләшербез. Һәр вакытта чагаларны хезмәттәшебез Лейсән Хоснуллина җиткерер. Әссәламу алейкум, мөхтәрәм дин кардәшләребез, җомга көне мөбарәк булсын. Авыл күрке мәчетләр Башкортстанның Бишбүләк районы Елбүләк Тамак авылында күптән көтелгән вакыйга Кыямәттин мәчете ачылды. Әлеге иман йорты авыл халкы теләге һәм ярдәме белән төзелгән. 3 гасырлык тарихы булган бу авыл дистәләгән еллар мәчетсез яши. Әмма дингә тугры авыл халкы ниһаять теләгенә ирешә. Елбүләк Тамакта яңгыраган авызан тавышын безнең хәбәрчебез Миләүшә Лаптыйпова тыңлап кайтты. 3 гасырга якын тарихы булган Елбулак Тамак авылында кайчандыр дини тормыш кайный. Кызганчка каршы 89 ел элек биредә эшләгән мәчет ябыла һәм ниһаять быел шушы көннәрдә авыл өстендә азан тавышы ишетелә. Авылга яңадан иман йортын кайтаруга халык зур теләк белдерү белән бергә кулдан килгәнчә ярдәм итәргә алына. Төзү эшләрендә олысы да, кечесе дә катнаша. Шул рәтеннән Хәбир Садыйков һәм Илшат Габдрахманов ачылу тантанасына килгән яшүсмерләр сөйләвенчә, изге эшкә алар бик теләп тотына. Бу мәчет төзелгәндә без ярдәм иттек. Җыештырыштык, шунда җир тигезләдек. Шуннан ташларны игәник. Бу мәчет төзелгәндә без шешкә утырттык. Заборларны жудык. Мәчеткә Кыямәтдин исеме бирелде. Ул иман йортының төп иганәчесе, эшкуар, татар активисты, Елбулак Тамак авылы оныгы Рамил Кыямовның дәвәтисе Кыямәтдингә багышланган. Рамил әфәнде үзе чыгышы белән күренекле татар шагыйре Фатих Кәрим туып үскән Аит авылыннан. Бүгенге көндә Сургут шәһәрендә гомер итсә дә, туган районына кайтып кулдан килгәнчә ярдәм итәргә тырыша. Шундый бүген матур көн,
изге көн, әйбәт көн, бөтенесендә ел булакларына, үзебезнең авылдашларына, туганнарына, дусларына шушы олы бәйрәм белән котлыйм. Бишбүләктә 20 елдан артык район җитәкчесе булып эшләгән милләттәшебез Наил Гатауллин да тантаналы вакыйга уңаеннан горурлыгын яшерми. Әлеге вакытта инде моны әйтергә кирәк, кайсы бер мәчетләрне юктан гына салып чыктылар. Халык көче белән, егетләрнең ярдәмнәре белән инде шундый үзе авыллардан чыккан, үзләренең ата-инәләренә багышлап, бабайларына багышлап инде авыллар җыйналып бергә инде бер генә ел булмаса да, бер ничә елда матур мәчетләрне салып чыктылар. Мәчет ачу тантанасына күп санлы нәниләр дә җыелган. Сабыйларга һәм аларның әниләренә беренче дугаларны әлбәттә дәүәниләр өйрәткән. Кортнейлар аларның Коръән олы китапларын ята дәрәвит инде әле дә һаман исән алар. Олы шундый безгә кызык аларны тотып карарга. Ла илаһа иллаллаһ. Көтеп алынган дини бәйрәмгә җыелган халык шатлыгы һәм уй фикерләре белән бүлешергә ашыкты. Менә хәзер авыл яшьләренә дә якынлап шушы дин юлына басырга кирәк бит инде ул. Дин элегелектән безнең авылда ана шул башланган булган, аны бит ана шул раскулашын белгән. Шуңа эләкте бит инде ул. Аллаһ бирсә, шушы мәчеткә килербез, гомеребез булса, сәламәт булып, исән сау булып яшәргә булсын. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ. Тарихи мәгълүматларга караганда, Елбулак Тамак авылы 18 гасыр азагында барлыкка килә. Күрше Аят авылында көчле янгын чыкканнан соң, йортсыз, мөлкәтсез калган халык шушы урынга күченә дигән мәгълүмат та бар. Бүген биредә 600 га якын кеше яши. Елбулак Тамак авылында дистәләгән еллар зарыгып көткән азан тавышы яңгырады. Киләчәктә исә милләттәшләребез күпләп яшәгән Бишбүләк районында тагын 4 мәчет ачылу көтелә. Чиләбе өлкәсенең Югары Урал районында 2000-нән артык татар яши. Район үзәге Югары Урал шәһәре 1917 елга революцияга кадәр Троицкидан соң Урал төбәгендәге икенче сәүдәгәрләр каласы булган. Татар сәүдәгәрләре тарафыннан биредә 3 җәмигъ мәчете төзелгән. Хәзер бу шәһәрдә бер генә мөселман гыйбадәтханәсе дә юк. Безнең җирле хәбәрчебез әлеге якларда булып мәчетләр тарихы белән танышты. Югары Урал шәһәренә 1734 елда крепость буларак нигез салынган һәм ул озак вакыт хәрби нигътма булган. Мөселманнар монда 19 гасыр башында татар сәүдәгәрләре әкренләп шәһәрдә урнашкач барлыкка килгән. 1851 җаниса буенча монда 152 ир-ат мөселман яшәгән. По сведениям на 1897 год, если православных было 146 тысяч, то мусульман 67 тысяч. Беренче мәчет биредә 1861 елда төзелә. Беренче мәчет шушы җирдә, сәүдәгәр Музафаров йортыннан ерак түгел урнашкан. Совет хакимияте барлыкка килгән елда ул җимерелә. Ә мәчетне төзеткән Исмәгыйль Музафаровның йорты бүгенге көнгә кадәр сакланып калган. 1864 елның февралендә 2нче гильдия сәүдәгәре Ибраһим Сәйфелмөлеков Оренбур өлкә хакимиятенә Югары Уралда тагын бер мәчет салырга рөхсәт сорап гариза язган. Мөрәҗәгатендә ул төзелешне генә түгел, бина һәм җәмгыятьне дә тоту аның җилкәсенә төшәчәк һәм үлеменнән соң бу җаваплылык буыннар өчен калачак дип җиткерә. Ләкин аның үтенече 2 тапкыр кире кагылган. Бу мәсьәлә 8 елдан соң гына шәһәр думасы депутаты, җирле үзидарә казначысы булган улы аркасында гына хәл итә алган һәм 1874 елда Югары Уралда 2нче җәмигъ мәчете төзелгән. Ул Октябрь урамы буенча хәзерге ветеринария станциясе ишек алдында урнашкан булган. Аның улласы итеп Уфа мәдрәсәсен тәмамлаган һәм 6 көнчыгыш телен яхшы белгән Мәсәгуд Билаловны сайлыйлар. Икенче мәчет имамы Билаловка соңыннан Ахун исеме бирелгән. Югары Урал хакимиятенең шәһәрдә мөселман мәгариф җәмгыяте булдырырга теләмәү сәбәпле монда мәдрәсә ачу үтенече һәр вакыт кире кагылган. 1908 елда Оренбур губерния хакимияте Югары Уралда 3нче мәчет төзергә рөхсәт биргәч һәм ниһаять 1913 елда 3нче шәһәр мәчете төзелеше тәмамлагач, аның янында мөселман мәктәбе ачылган. Ләкин 4 елдан соң Октябрь революциясы илгә кискен борылыш китерде. Югары Уралдагы 3 мәчетнең барысы да җимерелде.
100 елдан артык вакыт үтте, ләкин әле дә биредә мөселман гыйбадәтханасын торгызу юк. Моннан берничә ел элек илебезнең татарлар яши торган байтак төбәкләрендә күмәкләшеп ифтар ашларын уздыру матур бер гаеткә керде. Хәзер Корбан бәйрәмен дә махсус балалар өчен оештыра башладылар. Быел Пенза, Сарытау, Ульяновск һәм Самара өлкәләрендә сабыйларны җыеп кунак иттеләр. Бәйрәм барышында аларга ислам динем, аның тарихы турында сөйләп, һәр төрле конкурслар, викториналар үткәрделәр. Самара шәһәрендә узган шундый бәйрәмнәрнең берсендә хәбәрчебез Рамис Сафин булып кайтты. Ислам динінің ерак гасырлардан килгән төп бәйрәмнәрен махсус балалар өчен күмәкләшеп уздыруны Самара өлкәсе мөфтие Талип хәзрәт 2016 елда ук башлап җибәрә. Бу бәйрәмнең җыюыбызның максаты балаларга дин турында өйрәтү. Әзме күпме шунда өйрәнәләр һәм дә инде дингә тартылалар. Бу Корбан бәйрәмендә Корбан турында сөйләмәкче булабыз иншалла. Һәм дә инде ни өчен Корбан кирәк, нәрсә ул шундый Корбан? Ураза вакытында уздырылган бәйрәм. Анда инде ураза турында сөйләдек. Һәм дә инде балаларга викториналар уздырабыз. Рәсемнәрдә ясамакчы булалар иншалла. Дини тематик белән һәм дә инде алар тартылалар иншалла. Бүгенге бәйрәмне оештыручылар аны уздыру өчен шәһәрнең татарлар күпләп яши торган районындагы матур парк аланын сайлап алганнар. Шунысы игътибарга лаек, мәйданнарда да, сәхнәдә дә уеннар һәм викториналар татар һәм рус телләрендә алып барыла. Хәзер хөрмәтле кунаклар, без монда, монда балаларны чакырам. Алан мәйданчыкларында нинди генә уеннар, ярышлар, спорт бәйгеләре бармый. Балалар белән бергә әтияниләр генә түгел, әби-бабайлар да катнаша. Нәкъ менә шундый чаралар гаиләне ныгыта һәм үзара ярдәмләшү сыйфатлары тәрбияли дә бит инде. Мин рәхәтләнеп менә шул бәйрәмнәрдән ләззәт алам. Балаларга да гыйбрәт. Үзләре күреп менә шулай үссеннәр. Киләчәктә дә менә шундый бәйрәмгә бабай белән килгән икесеннәр. Менә шуннан соң гына без үзебезнең татарның гореф-гадәтләрен, мөселманның бәйрәмнәрен белеп калабыз һәм бездән соң да алар дәвам итсеннәр. Төбәкнең актив җәмәгать эшлеклесе Самара татарлары журналының баш редакторы Данияр Сәфиев та бәйрәмгә ел сайын балаларны алып килә. Без уразаларны да, корбаннарны да алып кешеләр үзебез уздырабыз, мәчетләргә йөрибез, гәйтләр уздырабыз. Корбанга сарыклар соябыз, балалар шул вакытта өйдә кала инде. Менә балалар безнең динне күбрәк белсен өчен мондый бәйрәмне обязательно кирәк. Әйткәнемчә, бәйрәм мәйданчыгының бер почмагында спорт ойыннары барса, икенчесендә кунаклар өчен пылау пешә, өченчесендә китап күргәзмәсе эшли. Күргәзмәләрнең нинди генә юк. Менә бу 18-19 гасырда басылган китапларны Рузил Бурангулов алып килгән. Алар арасында 200 еллык изге Коръәннәр дә бар. Күп китапларны маскировать иткән. Тыктылар, куйдылар, күренмәй алганнар, шуннан кич укыйлар. Совет властьлары. Ну, совет властьлары булганда, шулай булган. Вот, менә бу китапны да тоже шулай менә маскировать иткәннәр. Менә бит. Монда безнең Наполеон бурам, по-моему. Юк, бу Наполеон да, император Франции. Гыйбадәт исламия. Бу китап менә бу Төркмәнстаннан килде. Бүләк иттеләр миңа. Бу Төркмәнстаннан башта Израильгә эләккән. Менә шушысы да шулай. И шуннан уже безгә менә шул кайтардылар уже Самарга бу китапны, бу Коръән Кәримне. Бәйрәмгә бер ай кала мөфтият балалар арасында ислам дине кабул ителүнең юбилеена багышлап рәсем бәйгесе оештырган. Аңа да бәйрәмдә йомгак ясалды. Ни кызганыч, әлеге дә баягы балалар кем әйтмешли бер авызда татарча белми. Набирайте воздух, живот и слово «барьян». А что ты нарисовала? Мечеть. Я нарисовал мәчет. Мөфти Талип хәзрәт белдергәнчә, бәйрәмдә катнашучылар ел сайын арта бара. Корбан бәйрәме җәй айларына туры килгән. Алдагы чорда аны тагын да арттырасы иде ди мөфти. Саратов Җәмигъ мәчете каршындагы мәктәп дип аталган якшәмбе мәктәбе 2022 һәм 23 уку елына балалар җыю турында игълан итте. Укуга 5 яшьтән 15 яшькә кадәрге малайлар һәм кызлар кабул ителә. Мәктәп дәресләрендә балалар ислам нигезләрен, пәйгамбәрләр тарихын, гарәп алфавитын һәм таҗвид кагыйдәләрен өйрәнә. Изге Коръәнне оригиналда укыйлар. Дәресләр уен рәвешендә уза. Моннан тыш якшәмбе мәктәбе укучылары даими рәвештә тематик бәйрәмнәр, укучылар өчен кызыклы викториналар һәм бәйгеләр үткәреләчәк. Мөхтәрәм дин кардәшләребез, бүгенге җиткерәсе мәгълүматларым менә шулар иде. Аллаһы Тәгалә кушканнарны тәп тыйганнарыннан тыелып яшик, исән сау булыгыз.
Саламатсыз мөхтәрәм газиз кардәшләр, сез Татарстан Яңа гасыр каналында Манзара информацион музыкаль тапшыруын карыйсыз. Аның да 2нче эш сәгатен тәкъдим итәбез. Исәнмесез, кадерле тамашачылар. Бүген халыкара светофор көне белән бер рәттән офыкны күзәтү көне икән. Хәзер ямьле җәй, табигатьнең иң матур вакыты. Дөнья мәшәкатьләреннән арынып, ерак офыкларга карап, хыялланып, рухи яктан ял итеп алырга да онытмыйк. Никах мәҗлесендә фотога төшкәндә нинди таләпләр бар? Нинди әдәпләрне үтәү зарур? Профессиональ фотограф киңәшләре. Студиябызда кунаклар бар. Диляфрус, Мәскәү татар халык театры җитәкчесе Диляфрус Дежурова Хайруллина һәм ел язмашы Гөлнара Касымова рәхим иттеләр. Хәерле көн исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Хәерле иртәләр. Диляфрус ханым, театрның эшләвенә ничә ел инде? 36 ел, субханалла, 36 ел. Халыкка кирәк булган өчен тырышып куеп җирбез спектакльләр. Толы заллар киләйде. Анда барабыз Ленинградка, Волгоградка, Мәскәү аслары, Казанга 8 тапкыр килдек инде. Әле Мәскәү, Казан кызы Гүлнар да килеп, әле безнең әйтем 15 майда безнең Сүнмәс, Үлмәс Туфан Миңнуллинның Үлмәс әсәре Диляфрузга дүрткәүне куйдык. Диляфрузга дүрткәүне куйганда, әйтегез әле миңа ди, Ленинград кызы театры оештырып җый, Былбыл театры оештырып җый. Шул кадәр миңа әйтегез әле, әлбәттә әйттем, алар килеп, бик матур Илнар белән алар җырлады да, анда да спектакль. Безнең друг кинәт кенә Җәмил авыртып китте. Илнар Җәмил ролында уйнады. Ленинградтан килеп, бик күңелле булды. Аны халык белмәде дә, аннарсын әйттегендә халыкка безнең артистларның кунаклары. Менә әле алар киләләр, түрәләр килми, Ахмешиннан башка. Ахмешин бик ярата театрны. Әйбәт кеше ул. Гөлнара ханым, димәк, сезне театрның дусты дип әйтергә мөмкин. Сез анда барып аларны төшереп кайткансыз. Шулай, ул дөрес. Ул миңа шылдыратты. Шул көнне бездә 30 елы була театрның. Мин тиз генә йыналдым да аларга киттем. Булышырга. Булыштым. Истәлек итеп калдырырга, әйме? Шушы язмаларны сакларга. Гомумән бүгенге көндә театрга күпме кеше йөри, Диляфрuz апа? Театрга күпме? Полный зал була һәр. Юк, менә анда катнашучылар, шушы спектакльләрне куючылар, артистларны күзен онда тотып әйтәбез. Әле инде хәзер алар әтисе, әнисе белән киләләр, балалар. Алар инде үсеп беттеләр, театрны яратан кешеләр, театрны сөюче һәм татар телен белүче балалар килеп, артист булып киттеләр бездә хәзер. Инде бер Динар дигән егетебез бар. Динар Фаизханов Алга дигән радионы үзегенә эшли, бер тиен бер кеше бирми. Алга дигән радионы эшли. Менә минем шикелле Диляфрuz театрына бер кеше булышмый. Диляфрuz булдыра, костюмнар кирәк, декорация кирәк, бутафория кирәк. Анда күрмиләр, күргә теләмләр, чөнки алар аңламый театрны. Менә Шәймиев абый бик аңлайды театрны. Ул бик ярата театрны. Әле вәгъдә бирде, менә безгә ифтарга килгән Фәрит Мөхәммишин килде, вәгъдә биреп китте. Минем вәгъдә бирүдә бик күңелле. Театрга киләм, карыйм сезне дип әйтте. Менә Казан кешеләре, чөнки Казан кешеләре ярата театрны. Чөнки сез үзегездә Казан кызы. Әйе. Рената дигән театр бар бит, хәзер эшлиме? Әйе, балалар студиясе. Менә анда авыл ите Акбай, аларның Туфа Миңнуллинның 5 Акбайында без аны куйдык инде. Әле театрның балалары үсеп битләр хәзер. Монда күчтеләр Диляфрuz театрына. Диляфruz шатландыручы дигән сүз, сөендерүче, гарәп сүзе. Минем исемгә түгел. Анда балалар үсте, әле тагын да киләләр балалар, алар әле рольдә уйный алмый, шигырьләр сөйлиләр, бийләр, җырлыйлар, мәзәкләр сөйлиләр. Мин аңа да куанам, әлбәттә. Аларның үсүе, татар теле белүе, әлбәттә. Без үзебез татар телен үстерергә тырышабыз. Мин татарча сөйләшәм, Мәскәүдә татарча сөйләшәләр.
Мин шул кадәр аңа куанам. Димәк, Диләфрүз апа, менә бу сезнең халык театры кечкенәләрдә дә үсеп килүче буында да милләтпәрвәрлек хисләре тәрбияли. Кечкенәдән үк килеп күрү үсәләрме? Бик зур эш башкарасыз милләтебез өчен чынлап та. Ул милләт өчен әлбәттә кирәк. Анда үстерергә бит телне, онытмаска, аны белеп торырга алар әле үзебез кайттык менә конгрессга кадәр до этого Балташ югары Сәрдик дигән авылда булдык инде. Анда Кашаф дигән, Гөлнар дигән безнең кызлар аны уйнады. Куйдык Жизнекәйне куйдык инде. Аннан соң опять Туфан Меңнуллинең айрылабыз хушында суд хәлләре. Аларны куйдык ана халыкка дигән шады. Әлбәттә Туфанны бик каталар укымыйлар. Без Мәскәүдә укып барабыз. Гөлнара ханымга тагын мөрәҗәгать итик әле. Менә шушы истәлекле тарихи кадрлар, Гөлнара апа, сезнең шушы истәлекле ел язмаларыгызда саклана, шулай бит? Сезне видео архив буенча тулы бер архив ачарга мөмкиндер. Да, мин ачтым анарга. Шулаймы? Да, Диләфрүзгә ачтым, сезгә ачтым. Рәхмәт. Сөйнәсе бар икән. Диләфрүз ханым, алга таба тагын ниләр куярга ниятлисез? Мин инде авыл кызы, күрше кызы Фәния. Аны без инде эшлибез, рольләрне бирдек, укыдык. Инде октябрьдә башлыйбыз, потому что чөнки җәй бөтенсе таралып киткән инде. Әле октябрьдә җыелып башлыйбыз инде. Әлбәттә, мин Ленинградтан әйтте дигәне Сиринә. Безнең дә бер җигет килеп уйнасын сезгә ди. Ой, аларга әзрәк кенә булышалар безнең 2 генә ел Булбул театрына. Анда исполкомда Шамил дигән татар егете утыра. Аларга әзрәк булыша. Бездә бер кем дә юк. Бик зур рәхмәт сезгә, иҗади уңышлар телибез. Алга таба да гөрләп яшәргә насыйп булсын. Амин, амин, амин. Сезгә дә уңышлар телим. Һәр вакытта матур яшь булыгыз. Әлбәттә минем сезнең китап бирәсем килә. Безнең театрда язылган. Ландышсыңа да бирәм китапны. Аннан соң ни бирем әле үзебезнең язучыны. Бик зур рәхмәт шундый күчтәнешләрегез өчен. Яшьләр истәлеккә, кайсы вакытта вакыт булганда укырга. Рәхмәт. Киләчәктә дә шундый матур очрашулар насыйп булсын. Бүгенгә сау булашабыз. Амин. Рәхмәт сезгә. Амин. Тапшыруыбыз үз эшен алга таба дәвам итә. Тапшыруыбызны кунакхана сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бездә кунакта Татарстан Республикасы мөфтиенең беренче урынбасары Кол-Шәриф мәчете имам-хатибы Илфар хәзрәт Хәсәнов. Ассаламу алейкум хәзрәт. Ассаламу алейкум, исәнмесез? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Алдагы дүшәмбе 8 август гадәттәгечә Гашура бәйрәме. Менә шул бәйрәм турында тамашачыларга мәгълүмат бирик әле. Нинди бәйрәм ул? Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям хәзрәтләре әйткән: "Афдалус сиям бәъдә Рамадан шәһруллаһил мухаррам." Рамазан шәриф айының уразасыннан соң иң хәерле уразагыз ул да булса Аллаһы Тәгаләнең изге айы Мөхәррәм айында тоткан уразагыз булыр дип безгә хәбәр кылган. Шушы Мөхәррәм айына Аллаһ Раббыбыз үзе исем биргән, Мөхәррәм дип. Җаһилият чорында ислам диненә кадәр ул Сәфәрул әүвәл дип аталынган ул ай, әмма шушы Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям пәйгамбәрлек дәрәҗәсенә ирешкәннән соң Аллаһ Раббул Изза аны үземнең айы, ягъни Мөхәррәм минем айым дип атаган, һәм Аллаһ Раббул Изза шушы айга үзе исем биргән. Һәм Коръәни Кәримдә дә Аллаһ Раббул Изза безгә әйтә, дөреслектә Аллаһ Раббыбызның каршында айларның саны 12 итеп билгеләнде. Шуларның 4-се изге айлардыр ди. Фала тазлиму фихинна анфусакум. Һәм шушы изге айларда гынах кылып, хата кимчелек ясап, үз-үзегезгә бер зарар, зыян китерә күрмәгез дип Аллаһ Раббыбыз үзе безгә әйткән. Мөхәррәм айы шушы 4 изге айның берсе булып тора. Һәм инде Мөхәррәм айының беренче көне белән бит инде бездә хиҗри ел исәбе белән яңа елыбыз да башлана. Һәм Мөхәррәм айы ул изге айлардан, шушы айда әлбәттә без изге гамәлләр кылырга тиешлебез. Иң хәерле бөек гамәл ул әлбәттә инде ураза гыйбадәте. Чөнки ул шушы гыйбадәт безне бөек Раббыбыз Аллаһы Тәгалә белән бәйли торган гамәлләрдәндер, гыйбадәтләрдәндер. Һәм Гашура көне ул да булса Мөхәррәм айының 10-нчы көне, гарәп теленнән 10-нчы дип тәрҗемә ителенә. Гашура көнен
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üze de cahiliye çırında Kurayş kabilelerde bir katı zorlaganlar, kadirlegenler. Hem indi şuşu ayının bu gününde biz elbette uraza tutsak, big zor sevaplarga erişiriz. Hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytgan, "Işanam hem inanamın, şuşu bizning günahlarımızның yuqqa çıgıuna şuşu gün sebepçi bolur uraza hürmetine" dip bizge haber kılgan. Lakin şunsun aytasim kile, Gaşura gününde tutkan uraza bilen kişi günahlar gına bite, emma zor günahlar tövbe istiğfara bilen kitip bara Allah bergan bulsa. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke şehrinden Medine şehrine hicret etkenden soň şunda Yahud kabilelerinin uraza tutkanlarını görüp nindi gamelsin bu nişe bağlar şuşu günde uraza tutalar dip sahabelerden sıragaş tigiler sıra bindi haber etkenler Yahudiler şuşu günde bizning Musa peygamberimiz Firavunның zulmünden qutuldu. Allah Teala onu qutqardı. Ta'zimen lahu şuşu günni zorlap şunun için biz Allah Rabbimizga şükrana kılu niyeti bilen uraza tutabız dip haber etkenler jitkirgenler. Hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Fenahnu ahakku bi Musa minkum" biz sizge qaraganda da Musa peygamberinin şuşu kılgan gameline, onun yoluna biz köpke layıklırak hem haklıraktır dip eytip Özü de uraza tutkan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem sahabelerine de uraza tutarga kuşkan. Ama bir sahabe kile de ya Resulallah bit bu Yahudilerinin künü digeçtin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala nasip etip kilesi yılının izgi Muharrem ayına erişe alsam Muharrem'nin 9 gününde de uraza tutarmın öyle dip haber etken. Ama biz biliriz Allah Teala nasip etmedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu kilesi yılının Muharrem ayın kura almışa bakılıkka kuştu. Mana şunday vakıgalar. Hazret bugün Cuma günü ayından milletteşlerimizge jitkiriz sözlerinizle rahim etiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem din kardeşlerimiz, milletteşlerimiz. Allah Rabbimiz özünün izgi aylarına, Muharrem aylarına erişirge bizge nasip etti. Şu Muharrem ayında iyilikli ameller kılıp onun günlerin, saatlerin bizese giydi. Nersasin ol iyilikli amel? İyilikli amel ol bizim tirayında bulgan, yanaşıda bulgan kardeşlerimizge, kişilerge yardım etu, onlarını kaygırtu, maddi yaktan gına tügül. Hatta onlarga, din kardeşlerimizge, başka halklarga da matur etip yılmaysak, ol da sadaka bolup tura inşallah, ol da ibadetinin bir türüdür inşallah. Şulay bulgaçtın mına şuşu izgi ayda, özübizne de, aileleribizne de, nesilibizne de kaygırtsak idi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etken, eğer Aşura gününde özünün balaların, özünün ailesin eğer de birau kaygırtsa, onlarga suy hürmetini kürsetse, temli tatlı rizıklar bilen onlarını sıylasa, Allah Rabbul İzze şuşu kişige, şuşu ailege özünün bereketini tağı da arttırır deyip bizge haber kılgan. İlkinler bizge Allah tanışlık versin, cımgalarımız mübarek bulsun, kılgan amellerimizni izgi Muharrem aylarında Allah Rabbimiz riyelerden cibermişe, bizlerden özü kabul etse idi. Amin. Amin. Bek zor rahmet Hazret. Nida qadir kurkem nasihatler, matur fikirler hem tarihi vakıyalar işittik. Rahmet sizge. Келесі ұшырашыларға қадар. Сау болыңыз. Sağ olunuz. Bizde qonaqta Tatarstan Respublikası müftüyünün birinci orunbasarı, Qulşarif Meşitinin imam xatibi İlfar Hazret Hasanov buldu. Tapşırığımızı ise Aşura günü hakkındağı video yazma bilen devam ederiz. Muhterem din kardeşlerimiz, izgi Muharrem ayına da ayak bastık. Endi bu Müslüman kalenderi boyunca yangi yılının birinci ayı bulup hisoplana. Muharrem ayının 10. günü Aşura, izgi gün. Elgi gün turunda tolarak Marcel Hazret Sabirov söylep öter. Şuşu günni Allah Teala yer köklerini bar kıldı deyip aytıldı. Cennetni bar kıldı. Adam aleyhisselamni bar kıldı. Hem İbrahim aleyhisselam şu günni tuğdu. Hem uttan kıtıldı. Namrut Paşa yakkan uttan kıtıldı. Şolay yok. Musa aleyhisselam Firavun askerinden kıtıldı. Hem şunda hayırlı bulgan, kürken bulgan günler bilen beylik bulganga göre biz bu günni yani Muharrem ayının 10. günü bigerekte hürmetlep aruza tutabız. Hem izgilikler kılırga deyişlibiz. Uraza tuta olmagan kişi başka türlü iyilikli ameller kılsa hayırlı bulur. Yetimlerini suyunduru, muhtaçlarga buluşu, sadaka beru, izgilik kılı dip sanala. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu günni temli rizik alıp qaytып, ailengni şatlandır. Şuşu günni hürmetle degen. Elbette indi dualar kılıp Allahu Teala'dan hayırlı, tыныç yıllar kilun sırasak, tağın da hayırlıraq bulur. Allah Rabbimiz şolay belgilep koygan eken
харам айларны, хәерле көннәрне, хәерле вакытларны билгеләп куйган икән, бу көннәрнең кадерен белеп калыйк, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алырга тиешлебез. Һәрбер яңа туган көн безгә кешелеккә мөрәҗәгать кылып әйтә: "Әй адәм балалары, мин яңа туган көн, сез миннән Аллаһ риза булырлык итеп файдаланып калыгыз. Хакыйкатьтә дөрестлектә мин кыямәт көненә кадәр кире әйләнеп кайтмаячакмын" дип бу хакта хәбәр ителә хәдис шәрифтә. Иң мөһиме күңелләрне пакларга тиешлебез. Ничек паклыйбыз дигәндә, тәүбә истигъфарлар кылабыз. Тәүбә истигъфар кылабыз икән, Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйбыз икән, димәк күңелләребез паклана һәм күңелләребез изгелеккә ашкына, изгелек кылырга ашкыначак иншаллаһ Тәгалә. Хөрмәтле дин кардәшләр, онытмасак иде, һәрбер эшләгән яхшы эшләребез, изгелекләр үзебезгә меңе белән әйләнеп кайта. Коръәндә Әгъраф сүрәсенең 189 аятында ул Аллаһ сезне бер җаннан яралты һәм адәм анда тынычлык тапсын өчен аның үзеннән хатын барлыкка китерде диеләр. Шуннан да сүз никах мәҗлесләре хакында бара. Яшьләр никах мәҗлесләреннән соң гадәттәгечә матур итеп фотосессияләр оештыра, фотоларга төшәргә ярата. Ләкин бу процесс мәчет эчендә барганлыктан, мәчетнең үзендә булу, анда йөрүнең таләпләре, әдәпләре бар. Менә булар хакында без киләсе видеоязмада тулырак сөйләрбез, мөселман фотографы авызыннан ишетербез. Аллаһ каршында вәгъдәләшү бик җаваплы һәм дулкынландыргыч гамәл. Бу истәлекле көннең матур мизгелләре сакланып калсын өчен замана яшьләре күп очракта никах фотосессиясе оештыра. Таныш булыгыз, Алинә Фәхретдинова фотога төшерү белән инде 5 ел шөгыльләнә. Кечкенәдән музыка белән мавыгучы кеше буларак, бүгенге көндә минем өчен бу эш чын иҗат ди. Алинә яшь парларны шәһәребезнең күп кенә мәчетләрендә төшерә. Шуңа бәйле рәвештә хәзрәтләр белән берлектә мәчеттә фотосессия үткәрү кагыйдәләрен дә булдырган. Никах фотосессиясе алдыннан мин кияү белән кәләшкә мәчеттә фотога төшү тәртибен һәм шартларын аңлатып куям. Электрон вариант WhatsApp-тан җибәреп. Беренче ул кием турында. Кием тәнгә ябышып тормаска һәм үтә күренмәле булмаска тиеш. Тән һәм шул исәптә муенда капланган булырга тиеш. Хатын кызның чәчләре тулысынча яулык белән капланырга тиеш, ә ир-егетләрнең башында түбәтәй булса яхшы, әмма мәҗбүри түгел. Бу шарт турында барысы да аңлашыла дип уйлыйм. Тагын бер мөһим тәртип ул аяк киеме турында. Кай вакыт кәләш тарарга мөмкин. Туфли икенче аяк киеме белән мәчет эчендә йөрсәм ярыймы? Юк. Мәчеткә кергәндә аяк киемен салырга һәм мәчет эчендә ыек баш белән йөрергә кирәк. Өченчесе инде ул тәртип буенча. Мәчеттә үбешү һәм кочаклашу тыела. Моны һәр мусульман татар кешесе булай да белә. Ләкин катнаш никахлар да булырга мөмкин. Шуңа күрә аларга да алдан ук аңлатып куям. Һәм тәртип буенча тагын бер төп шарт бар. Аны инде мәчеттәге һәрбер хәзрәт яшьләрне каршылап алганда фотосессия алдыннан аңлатып куя. Ул да булса, никах укылганнан кадәр яшьләр фотога төшкәндә бер-берсенә кагылырга тиеш түгел икәнен. Бу очракта яшьләрнең күбесе югалып калырга мөмкин. Шуңа күрә мин аларга алдан ук аңлатып куям. Баштарак фотосессия башында никахка кадәр без сезне белән русча әйткәндә сдержанный и скромный кадрлар ясыйбыз һәм аерым кәләшне һәм шулай ук аерым кияүне төшерәбез. Ә инде никах укылганнан соң кияү белән кәләшкә бергә фотога төшерә рөхсәт ителә. Дүртенчесе ул Коръән турында. Истә тотыгыз, Коръән атрибут һәм декор элементы түгел, дип аңлата мин яшьләргә. Тәһарәтсез Коръәнгә кагылырга рөхсәт ителми, Коръәнне билдән түбән төшергә ярамый, мөмкин кадәр югарыга тотыра кирәк. Бишенчесе ул мәчет залындагы минбәр һәм михраб шартлары турында. Мәчет минбәренә мулла дога укый торган трибунага басу тыела. Мәчетнең алгы өлешенә михрабка басырга ярамый. Бу шартлар турында яшьләр күбесе бөтенләй белмейдиләр. Иң беренче елларда мин эшли генә башлаганда кайбер кияүләр мин күрмәгәндә генә минбарга басып куялар иде. 6нчы шарт ул намаз вакыты турында. Фотосессия намаз вакытына эләгергә мөмкин. Бу очракта мин яшьләргә фотога төшүне урамда дәвам итәргә тәкъдим итәм. Бу шартлар барысы да гади һәм стандарт һәрбер мәчеттә, ләкин шуңа карамастан яшьләрнең күбесе алар турында белмиләр. Шуңа күрә аларга баштан ук аңлатып куярга кирәк. Фотограф Алинә Фәхретдинованың киңәшләре сезгә файдага булыр дип өметләнәбез. Җомга көн мөбарәк булсын. Бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты, яраткан җырчыбыз Алсу Әбелханова.
Алсу, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле, иртә хәерле көн. Алсу, сезне менә җырчы буларак чакырып, монда байтак сөйләшкәнебез бар, җырларыгызны да беләбез, бергә эшләгәнебез дә бар. Сез менә яңа һөнәргә күчкәнсез, хәзер киноактриса булып, безнең тапшыруда катнашасыз. Мин инде үземне киноактриса дип әйтмәс идем, чөнки һәрбер кеше үз эше белән шөгыльләнергә тиеш, шулай бит. Әмма дә ләкин, менә шушы һөнәр безнең өчен ерак түгел дип әйтик, чөнки без бит инде Илдар, сез үзегез дә беләсез, консерваториядә укыганда режиссура дигән бер безнең сцен движение, актерлык осталыгы, сценическая речь дигән һөнәрләр, алар барысы да булды һәм без инде ул белемне алдык дип әйтсәк тә була. Шуңа күрә андый телевидениедә кушып бирә. Инде телевидениедә эшләгәндә, шул бит инде гел бер әйләнәбез бер тирәдә дип әйтик, һәм инде шундый тәкъдим булгач, әлбәттә мин каршы килмәдем, һәм бик сөенеп катнаштым һәм тырыштым. Шуңа күрә инде аның нәтиҗәсен күргәч кенә әйтеп була, ничек килеп чыккан. Нинди фильм турында сүз барганда әйтик инде тамашачылар. Бу халыкара проект булса кирәк. Бу халыкара проект Татарстан һәм Казахстан. Шушы киноны без төшердек Казахстанда. Бик катлаулы вакытта, пандемия вакытында, әле ул вакытта бөтен кеше өйдә утырган вакытта мин чыгып киттем юлга. Ура юллар белән Казахстанга барып җиттем. Һәм ул минем өчен ниндидер бер шундый һава, сулыш булды. Һәм беләсезме, ни өчен мин горурланам, чөнки бу классик әсәренә, классик безнең язучыбызга төшерелгән фильм. Бу инде Галимҗан Ибрагимов Алмачуар әсәренә төшерелгән кино һәм фильмның исеме Тарлан. Тарлан ул атның исеме инде, һәм барыбыз да беләбез, анда шул бер подросток, малай инде, ул ат белән дус, һәм инде ул аңа ничектер шул хәтле зур мәхәббәт туа шушы атка карата, һәм инде алар дуслашалар, һәм шуның белән бәйле, аның гаиләсендә булган хәлләр, иптәшләре белән аралашкан хәлләр. Һәм инде менә бу произведение элек һәм инде узган елларда язылган булса да, современныйрак, заманчарак төшерелгән, безгә аңлаша торган вакыттарак. Халыкара проект булгач, нинди телдә эшләнелә ул? Кызык бит. Менә бу проектны без инде уйнаганда рус телендә уйнадык, барыбыз да, Казахстан актерлары да, мин дә, һәм безнең бит әле бу кинода Равил Абушарафиев катнашты. Ул барырга тиеш иде, шулай Казахстанга, әмма дә ләкин шушы пандемия аркасында инде һәм яшикләү аркасында ул бара алмады, әмма дә ләкин берничә эпизодларны без Татарстанда да төшердек, Сабантуй күренешләрен Татарстанда төшердек. Һәм менә шулай иттереп, рус телендә уйнасак та, без хәзерге вакытта дубляжны тәмамладык, чөнки менә безнең бит инде фестиваль якынлаша, шуңа күрә шунда тизрәк эшен эшләп бетерергә нык иттереп дип, без инде дубляж өстендә эшләдек. Шуңа күрә бу кино безнең эш телдә була, татар телендә, казах телендә һәм рус телендә. Менә шулай. Титрлары төрек телендә булачак. Ансында шулай булырдыр дип әйтәләр. Ничек булыр? Фильмның режиссеры кем? Фильмның режиссеры Юлия Захарова, безнең талантлы режиссерыбыз. Ул шулай бик катлаулы юллар белән Казахстанга барып җитте. Һәм менә анда инде безне команда көтеп торды, бик профессиональ команда, Казахстан командасы, операторлар, звук операторлар, һәм беләсезме, анда бик әйбәт техника кулланды, современная техника дип әйтик. Менә шушы атларны Голливудта катнашкан каскадерлар шулай ук әзерләделәр. Шуңа күрә үзегез беләсез, менә животныйлар белән хайваннар белән һәм инде атлар катнашканда бу катлаулы эш. Берничә дубль белән эшләнелә. Шуңа күрә инде атлар шулай ук әзер булырга тиеш. Менә аларны әзерләп, безнең главный герой, шул малайыбыз инде нык итеп ат белән эшләргә тиеш, элемтәдә булырга тиеш. Шуңа күрә бөтен трюкларны үзе эшләде. Бик зур катлаулы эш булды инде. Сез нинди роль башкардыгыз? Менә тамашачылар да шул сорау туган. Аны башкарганчы, сораганчы, карап үзегә әле бер видео язма, анда грим процессы бара. Безнең кунагыбызны гримлыйлар. Какая готовность полосу?
5 минут. 5 минут. Шақты ғана қызыклы процесс екен, менә мында инде бик озаклап грим салалар. Кадр артындагы мизгелләр. Грим салалар дигәннән, әлбәттә инде озак әзерләнәбез. Шуңа карамастан, мин әни ролен уйнадым. Үз-үземне уйладым дип әйтсәм дә була бит. Чөнки ике бала әнисе, ике малай әнисе. Шуңа күрә улырак күренер өчен инде гримны минимум ясадылар, анда инде күбрәк бераз теге естественный булырга кирәк, гади гына киемнәрдән, шул без анда бакча эшләрендә алып бардык, шуңа күрә яулыклар киеп инде кайдадыр бераз татар милли киеменең элементларын да кертергә булдык инде үзебезнең Татарстанда яшәгән хатыннарның татар булуларын күрсәтер өчен әйме. Шуңа күрә мин инде алып бардым үземнең ниндидер Бижутерия. Милли бижутерия, алкалар, браслетлар, шундый элементлар. Әмма ләкин бу кызыклы проект дип әйтәм, булырдыр дип ышанам, чөнки монда инде берничә милләтнең дуслыгы һәм моментлары. Мөнәсәбәтләр. Менә нинди мастер-класслар үтәргә туры килде үзегезгә алсу? Әзерлек булырга тиеш дидегез. Һәр актерның үз әзерлеге булырга тиеш. Беренчедән, кешенең үзеннән тора. Менә ничек ул үзенең эшенә карата үзен әзерли. Шулай бит. Мин инде сценарийны укыгачтан соң нык итеп аның төп философиясын аңларга тырыштым. Һәм киңәшләр сорадым әлбәттә инде үземнең остазлардан, анарысын режиссер белән без күп итеп эшләдек. Ул инде үзенең карашларын җиткерде. Шуңа күрә әлбәттә инде менә андагы актерлар белән, алар бик атаклы актерлар, алар белән эшләргә бик җиңел булды. Шуңа күрә алар белән элемтәдә булып, киңәшләр сорап, мин киңәшләр сорарга уялмыйм. Ничек әйбәтрәк булыр икән, булай әйтсәм, тигеләй әйтсәм дип, шундый бер гаилә кебек яшәдек инде без. Без дөрестән дә гаилә бит инде, анда бабасы, малайның бабасы, яме минем иптәшем, малай, мин инде әни. Шуңа күрә бер гаилә сыман булып, туганлашып бетәсез инде. Инде анда ничектер шундый атмосферада яшәргә кирәк. Һәм инде дип әйтик, менә Казахстанда дигәч, ул бит шәһәрдә түгел, Казахстанның бер авылына, бер шу төбәгенә барып җиттек. Ул таулар арасында бер авыл, анда менә ничек гади генә яшиләр кешеләр, шулай яшәргә туры килде. Инде көтү кайтканда, көтү арасында, сыерлар арасында йөреп тә карадык. Аны көтәргә кирәк, тавыш булмасын, звук операторларга комачауламасыннар дип, шу көтү узганын көтәсең. Монда әтәшләр кычкыра, монда этләр кычкыра, аны тавышларны басылганын көтәсең. Бик кызыклы процесс. Шуңа күрә шуларны көтә-көтә төн җитә, сәгать 2дә, төнлә 3дә дә төшергән булды. Ул вакытта инде таулар арасында бик салкын булды. Җәй булуына карамастан, шуңа күрә туңган вакытларда булды. Теге калтыравыклар тота, эфирда, экранда күрсәтергә түгел, елмаерга, сөйләшергә. Шуңа күрә аның инде нечкәлекләре күп әз түгел. Нәтиҗәсе әҗерләр насыйп булсын. Фильм минем уйламыйча бик уңышлы чыгар һәм бөтен тамашачылар да нинди матур әни икән бу дип карарлар әле. Ой, рәхмәт. Андый максат юк, матур булырга максат юк. Әни булырга. Әни булырга, чын булырга һәм әлбәттә кешенең күңеленә кирип калырга менә шушы фильмдагы безнең. Иншалла. Һәм һичшиксез шулай булгандыр дип уйлыйм. Рәхмәт алсу, уңышлар сезгә дәвамлы булсын. Яңа кинолар көтеп калабыз. Амин, һәм килегез, премьерага чакырабыз. Амин. Рәхмәт. Бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты Алса Билханова булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбызны һава торышы турындагы мәгълүмат дәвам иттерер. Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Республикабызда кызу антициклон хакимлек итә. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк-көнчыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда аяз 29 градуска кадәр җылы. Төньяк-көнчыгыш, Түбән Кама ярчалы, Алабугада кояшлы, уртача 29 градус җылы.
Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида явым-төшемнәр көтелми 29 градуска кадәр жылы. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта шулай ук кояшлы, уртача 29 градус жылы. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә 29 градуска кадәр жылы. Чистай, Нурлат, Мамадышта явым-төшемнәр көтелми 29 градус жылы. Шимбә шулай ук эссе булачак дип фаразлана. Температура көннән-көн күтәрелә бара. Башкалабыз Казанда аяз, явым-төшемнәр көтелми, көндез 30 градус жылы. Җил көн чыгыштан, атмосфера басымы төркемеш баганасының 760 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 51%. Җирнең магнит кары тыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау сәламәт булыгыз. Бұрынғыдан келген сөз августта түшкә кадәр җәй, төштән соң көз ди халкыбыз. Һәр көн матур мизгелләре белән генә истә калсын. Җәйнең ямен, тәмен тоеп яшик. Саулыкта һәм иминлектә гомер кичерик. Бездән аерылмагыз. Алдагы көннәрдә дә бергә булыйк. Сау булыгыз.